Исәнмесез, эфирда сейшәмбе көн яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кайбер темалар турында. Эссе аркасында табибларга мөрәҗәгатьләр саны арткан, белгечләр нинди киңәшләр бирә, Гүзәл Габдуллина белеп кайтты. Шәһәрдән ерак түгел иртә белән кушыны бәрделәр. Ул биргә каян килеп чыккан? Авария урынында Лейсан Ханова булып кайтты. Шәһәрдәшләр хаҗга җыена, әзерлек ничек бара? Чаллыда табибларга мөрәҗәгатьләр саны 20%-ка арткан. Шәһәрдәшләр ашыгыч ярдәм хезмәтенә ешрак шалтырата башлаган. Пациентлар арасында йөрәк кан тамырлары авыруларыннан интегүчләр күбрәк. Теманы Гүзәл Габдуллина дәвам итә. Что у бабушки болит? Соңгы 3 көндә ашыгыч ярдәм хезмәте көненә 600-га якын шалтырату кабул итә. Көн саен 150-га якын кеше йөрәк кан тамырлары авыруларына назарлана. Аеруча өлкән яшьтәгеләргә эсседә авырга туры килә. Человеческое тело вырабатывает около 200 килоджоулей энергии ежечасно. Этой энергии надо куда-то деваться. В условиях жары теплопередача, к сожалению, нарушается. Это ведет к тому, что сердце сосуда работает в очень тяжелых условиях. Ну и, соответственно, у кого есть проблемы сердечно-сосудистые, они вот именно в такую погоду обостряются, к сожалению. Табиблар авыруларга даруларын үзләре белән йөртергә куша, үзең белән баш киеме булу кирәк. Автомобильгә утырыр алдыннан җилләтсәң яхшырак, ә иң яхшысы җәяү йөрергә. Кемнәр инде хронический авырулары бар, алар бигрәк тә бу көннәрдә инде үзләре ныграк карарга тиеш. 11 белән 17 сәгать арасында урамнарга чыгып йөрмәсәләр әйбәтрәк була. Эсседә сап-салкын суга керергә ярамый, бу көзән җыюга китерергә мөмкин. Әгәр кешенең хәле начарланса, аны ышыкка алып барырга кирәк. Белгечләр эсседә алкоголь куллану хәлне тагы да катлауландыра дип кисәтә. Гүзәл Габдуллина, Ленар Султанов, яңалыклар. Чаллыда 15 яшьлек кыз югалган. Ул 5 көн элек кичке 9-ларда өеннән чыгып китә һәм шуннан бирле кайтмый. Бу көнгәчә хәбәре дә юк. Социаль челтәрләрдән алынган мәгълүматларга караганда, кыз өстенә майка һәм итек, кызыл кара шакмаклы фланель күлмәк кигән булган. Яшүсмер турында листовкалар кыз яшәгән йорт тирәсендә, ул укыган мәктәп янында ябыштырылган. Кызны эзләү дәвам итә. Кеше суднолар буенча дәүләт инспекторлары сулыкларда контрольны көчәйтте. Кичә Камада яшь егетнең мәете табылды. Ел башыннан Чаллы сулыкларында 5 кеше вафат, шуларның 3-сенең гомере җәен өзелде. Тукай районы буенча да соннар сөендерми. 4 кеше вафат, шуларның 3-се җәйге коену сезонында. Бүген коткаручылар белән чираттагы рейдта безнең хәбәрчебездә булды. Ярдан эшкәрәк кергән сайын җил көчәя бара. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы һава торышының начараю турында кисәтү җибәрде. Хәзер бу хакта балыкчыларга да хәбәр итәргә кирәк. Мы хотели вот здесь Дебакин черный и туда дальше. Ну там волна конкретная. Ну выйди посмотри. Вот сейчас за поворот выйдете и увидишь, и скажешь, зачем мне такой рыбалка. Инспекторлар пляж зонасында карый тавыш көчәйткеч аша ял итүчеләргә куркынычсызлык кагыйдәләрен искә төшерә. Үлүчеләр хакында мәгълүмат та җиткерәләр. Бу бераз уйлансыннар өчен. Берегите себя и свою жизнь. Не употребляйте спиртные напитки. Не заходите в воду. Алкогольное опьянение. Коену сезонында 3 шәһәрдәшебезнең гомере өзелде. Кичә судан яшь егетнең мәетен тартып чыгардылар. Дөрес, хәзер үлемгә китергән сәбәпләрне ачыклыйсы бар. Яр буенданың шәхси әйберләре дә, киемнәре дә табылмаган. Нигездә батып үлүчеләр спиртлы эчемлекләр кулланган яки тиешсез урында су кергән була. Гости и жители Наверчинов, убедительная просьба купаться на санкционированном пляже, потому что они у нас оборудованы медициной, спасателями, то есть за ними наблюдают, за ними смотрят. В основном тонут люди, это где несанкционированный пляж, это с их стороны получается бесконтрольность, беспредел, опять же, я говорю, употребление спиртных напитков. Патруль барышында кеше судналарга да игътибар итәләр. Ел башыннан теркәүсез хәрәкәт итүче судны хуҗаларын штрафка тартырга мөмкинлек бирүче яңа закон гамәлдә. Транспортны штраф стоянкага урнаштыралар. Су транспортын йөртүгә хокукы булмаганнарга да штраф түлисе була. Гүзәл Габдуллина, Ленар Султанов, яңалыклар. Бүген иртән технический урамында пушыны бәрдерделәр. Авария 7 белән 8 арасында булды. Машина йөртүче сүзләренә караганда, автомобильнең тизлеге зур булмаган, әмма шулай да ханым пушы килеп чыгуын искәрергә өлгерми дә калган. Урында хәбәрчебез Лейсан Ханова булып кайтты. Ну, я, да, испугалась. Ну и жалко, конечно, лося. Он еще жил некоторое время, бежал назад. Ну, не то, что отбежал назад упал. Конечно, жалко очень животное. Татьяна инде 5 ел машина йөртә, шәһәр читендә яши. Бүген дә гадәттәгечә иртә белән эшкә килергә чыккан.
Тизлек режимын соклап, сәгатенә нибары 50-60 километр тизлек белән бара идем, ди ханым. Уже проезжаю, вдруг увидела, в колесо, мне вот он бежал с опущенной головой, не знаю, уже видно его кто-то там интенсивно задел, наверное, уже. И удар пришелся мне в левую сторону автомобиля. Бәрелештән соң Татьяна шунда ук туктый, юлга авария турында билгене куя. Урынга инспекторларны чакырта, алар беркетмә төзи. Бунәтәй буларак туктатылган машина йөртүчеләрнең күбесенең мондый хәлгә беренче тапкыр шаһит булуы. У нас вот огороды были здесь тоже, вот здесь были, Прям да, по где кузнечный ходил. у нас был. Они всегда ходили у нас тут. Да такие, ого, жалко очень, да. Машина йөртүче сүзләренә караганда, поши менә бу агачлыктан кичкенә генә урманнан килеп чыккан. Һәм ханым әйтүенчә, ул инде булайда куркынган хәлдә булган. Экология, биология үзәге директоры Владимир Товмы сүзләренә караганда, безнең якларда пошулар шактый күп. Нигездә алар милли парк территориясендә яши. Азык эзләп бер урманнан икенчесенә гел күченеп йөриләр. Бу гадәттә төнлә була. Тик бүгенге хәл искәрмә булган күрәсең. В данном случае я думал, что просто он переходил с одного места на другое и не успел просто дойти до большого леса, вот остановился где-то вот тут и продолжил движение вот рано утром. Это миграция лося. Лось это такое медлительное, довольно смелое такое, и беспардонное, что ли, животное, которое просто идет и все через дорогу. То есть оно не боится машин. Бывают даже такие случаи, они стоят, а потом вдруг перед машиной начинают переходить дорогу. Татьянаға машинасын төзәтергә туры киләчәк. Именият полисы буенча мондый бәрелештән соң компенсация каралмаган. Өстәвенә штрафты түләтүләре бар. Ул уртача 40 000 сумны тәшкил итә. Ә инде пошыны милли парк территориясендә токтатканнар икән, ул вакытта штраф күләме бермә-бер арта. Штраф предусмотрен 200 000 рублей на территории национального парка Нижекама за одну голову лося. Приглашается охотовед, приглашается, само собой, ГИБДД. Полиция и выдает такую справку, виновен или не виновен. Если будет справка, что да, действительно он превышал скорость его под знак, что да, действительно оформляется уже протоколом. Быел бу безнең җирлектә пошыны токтатуның беренче очрагы. Әлегә кадәр монда 40 хайваннар турында кисәтү билгесе булмаган. Бүгенге авария аны кую кирәклеген күрсәтте. Ләйсән Ханова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Әгәр дә сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшлим. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз, безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. 5 августтан шәһәрдәшләребез Хаҗга китә башлыйм. Чаллыда быел Диния нәзарәте операторы аша 80-гә якын кеше юллама алган. Бәяләр 125 меңнән башлап 235 меңгә кадәр нинди транспорт белән баруга карап. Татарстанга барлыгы 1800 кешелек квота бирелгән. Быелгы хаҗның зур яңалыгы бар. Безнең хаҗларга татар милли ризыклары әзерләнәчәк. Моның өчен үзебездән пешекче бара. Булачак хаҗлар зур сәяхәткә әзерме? Галимовлар гаиләсе белән Римма Әхмәтова очрашты. إياك نعبد وإياك نستعين. Тәнзилә һәм Шамил Галимовлар күп еллар намазда, икесе дә Коръән укыйлар. Тәнзилә ханым Ак мәчет башлангыч мәдрәсәсендә укыта. Аларның 3 кызлары, 6 оныклары бар. Балалар үсте укыттык, балаларны һәрберсенә 3 кызыбызга югары белем бирдек. Аннан туйлар ясап тормышка бирдек. Инде хәзер үзебезгә вакыт җитте. Кеше хаҗга хәләл хезмәт белән тапкан акчага барырга тиеш. Үзе сәяхәткә киткәндә гаиләсенә дә акча калдыру зарур. Галимовлар иң кыйммәтле юлламаларны алганнар. Һәр кайсы 230 мең сум тора. Казаннан туры Мәккәгә очачаклар. Гаилә юлга әзер. Кием-салым бар дип табигый тукмалардан. Аяк киемнәр дә уңайлы. Күп йөргә туры киләчәк. Юлда тамак ялгау өчен кипкән җимешләр, ишекләвекләр әзерләгәннәр. Бу Аллаһ Тәгаләнең нигъмәте. Бөтен кешегә дә насыйп булмый инде бу. Бик бәхетле хис итәбез үзебезне һәм бик зур дулкынлану. Кичерәм инде мин дә, иптәшем дә, чөнки бу гамәлне дөрес иттереп үтәп кайтырга да кирәк бит әле. Аның Аллаһ Тәгалә тарафыннан кабул булуы кирәк. Сәламәтлек тә бик кирәк. Казан Мәккә арасы 3900 километр. Мөхәммәд пәйгамбәр туган изге җирләргә сәяхәт 23-25 көн дәвам итәчәк. Хаҗ 21 августта Корбан бәйрәме белән төгәлләнә. Римма Әхмәтова, Илдар Шайдуллин, Яңалыклар.
Шолы Татар драма театры Калида Плейс 2018 театр фестивалінде катнашырга мөмкин. Ангиза Ишбулдина пьесасы буенча куелган Зәңгәр томан артында спектакле халыкара заманча драматургия театр фестиваленең беренче программасына кертелгән. Әлеге фестиваль Екатеринбург шәһәрендә 5-15 ноябрьдә узачак. Гадәттә ул июнь аенда үткәрелгән, тик футбол буенча дөнья чемпионаты булу сәбәпле фестивальне күчерергә туры килгән. Хәзер реклама, йөзләрчә эшләмәләр, мамык сөлгеләрдән алып дөя яныннан ясалган юрганнарга кадәр току осталары Татарстанга яңа табигый әйберләр алып килде. Бу көннәрдә шәһәрдәшләр әлеге продукция белән махсус күргәзмәдә таныша ала. Сөлгеләр, урын җир япмалары, кием салым, легендар Иваново фабрикаларының текстиль эшләнмәләр. Җирле һөнәрчеләр инде 200 елдан артык производство традицияларын саклап эшли. Бар тик табигый тукымалар гына кулланалар, димәк эшләнмәләр аллергиядан интегүчеләр өчен дә зыянсыз. Важно качество, конечно. 100% ХБшка, чтобы было обязательно. Приятно к телу. Гипоаллергенные, как у нас у всех, почти у всех аллергия, поэтому качество превыше всего, конечно. Урын җир кирәк яраклары сайлаганда тукыманың табигыйлыгы мөһим. Ә инде бендәрләргә килгәндә алар дөрес ясалган очракта муен авыртуларыннан котылырга ярдәм итә. Очень сильно расслабляет, у кого болит затылок, у кого болит шея, у кого всякие работы бывают. То есть вот это в основном идет на шею, делает опор давления, вот это более делает на голову. Нинди эшләнмәләр сайларга һәм текстиль сатып алганда нәрсәгә игътибар итәргә, шәһәрдәшләргә белгечләр киңәш бирәчәк. Күргәзмә Экспо үзәгендә 25 июльгә кадәр эшли. Бүгенге менәшләр, мин сезнең белән иртәгә кадәр очрашканга кадәр саубуллашам. Исән сау булыгыз. Не пропусти! Огромная распродажа настоящих русских шуб от фабрики «Меха Вятки». Реальные скидки до 50%. С 20 по 22 июля в Экспокаме. Внимание, внимание! Только один день, 19 июля. В магазинах «Дом Доктор» скидка 25% на все. Торопилась не напрасно и запомню навсегда. Распродажа – это классно, скидка максимум когда. Успейте купить товары для здоровья и красоты.